Исәнләрмесез, хәерле кич. Кардәшләр. Әйтеп үткәнчә, без бүген инде фән турында сөйләшергә җыендык. Фәннәрнең төрлесе бар. Менә дини фән дип әйтергә була, социаль фәннәр, экономик фәннәр һәм башка фәннәр. Алар арасында фәннең иң кечеләренең берсе физика, математика фәннәре тора. Моның турында бик күп спорлашырга дип әйтим инде. Гафу итеп куйга кирәк, бераз генә рус терминнары кирсәк, чөнки күп терминны әйтеп бетереп булмый. Күпме генә сөйләшсәк тә, күпме генә гәпләшсәк тә, барыбер математика, физика, алар төгәл фәннәр, алар турында чыннан да ник алар төгәл, ник тегесе фән түгел дә, ник монсы фән түгел, төгәл булганга гына. Бу фән дигән сүзне без инде менә карап торабыз. Фәндә эшләгән кешеләр, безнең Чаллыда фәндә эшләгән кешеләр бик күп дип әйтеп булмый, ләкин алар арасында физика, математика фәннәре буенча докторлар да күп. Минем белән бергә бер класста, бер группада, бер класс түгел инде, бер группада университетта Казанда укып чыккан монда Назим Салихович Габбасов утыра. Назим менә якында гына утыра. Ул шулай ук университетның механика, математика факультетын бетерде, аннары аспирантураны бетерде, кандидат физмат дип атала инде, аннары доктор физматны булды, аннары профессор менә шулай, аннары Сорсовский профессор да булды. Менә ул инде шын бер мисал булып тора, фән буенча эшләгән кешеләр. Ул шын фән дип атыйбыз. Чөнки лженаука дип атыйлар, андый әйберләр дә бар. Бигрәк тә лженаука дигән әйбер безнең 60-нчы елларда булды, күп кенә галимнәрне шушы терминны кулланып, күбесен чит илләргә куала бетерделәр. Фән бит ул бик кызык әйбер үзенә күрә. Мин фәндә эшлим дип, фәндә эшләмим дип, ул аның ише спорлар әлеге заманда да бара. Шуңа күрә без инде булай дип атыйбыз. Фән дип аталарга телибез икән, нәрсә дә булса, нинди дә булса фән дип. Фән булсын өчен ниндидер аның нигезләре кирәк. Без аны математикада аксиомалар дип атыйбыз. Аксиомаларны аласың, аксиомага беркем дә кагыла алмый. Бөтенесе ышана. Чөнки ул көн кебек ачык инде. Аксиома булгач исбат ителми дигән сүз. Гректан, Италиядан килгән сүзләр инде алар, аксиомалар. Шушы аксиомаларга таянып, математика фәне әкрен дедуктивная наука дип атыйбыз. Шуларга таянып үсә дә үсә. Менә хәзерге заманга хәзер үсә. Хәзерге замандагы докторлар, менә хәзер біз аларга бәйләнергә тырышып карасак, күпме генә дә Тимиргалиев бар, Әмир Сулайманович, башка докторлар безнең бар. Кем дә булса, берәребез аларга хәзер без берәр төрле сорау биреп, менә синең монда Назим Салихович булайрак, Самат абый менә монда булайрак, Әмир Сулайманович дип әйтеп карасак, булмый. Ник булмый? Чөнки алар теге базада бирелгән тәгълиматларга таянып, фәнне үстерәләр. Таяналар да менәләр. Менә ул фән. Политологик фәннәр бар. Бер яртыбыз булай дип акыра, икенче яртыбыз тегеләй дип акыра, өченче яртыбыз башкача дип акыра. Педагогика фәннәре бар. Педагоглар юктыр инде. Җиткермәссез. Мин педагогика институтында Назим Салихович белән уже шунда эшли башлаган, 24 ел була менә. Башта без химик технология институтында эшләдек. Анда фән, химия фәннәре инде, анда фән инде. Аннары педагогик фәннәр дигән булмый инде менә. Фән дип әйтәләр инде алар, фән дип әйтәләр. Ләкин безгә математикларга бик каршы аларга чыгып критиковать итәргә ярамый. Шулай кергән терминология, ләкин ул фән түгел. Чөнки бер өлеше педагогларның булай ди, икенче өлеше тегеләй ди, өченче өлеше булай ди. Әгәр без югары дәрәҗәләге математикларны, чит илләрнекен, Европаныкын алып карасак, нинди дә булса фән дип атап була. Шул очракта гына әгәр бердән бер төрле фикер генә дөрес булып калса, 5 фикер әйтелә, берсе генә дөрес. Чөнки ул исбат ителә. Мотор пансы фән дип атала инде. Шуңа күрә менә математика фәне турында, дини фәннәр дигән терминология бар. Диннәрдә дә бит диннең белгече түгел. Диннәрдә дә төрле диннәр бар. Бер дин булайрак дип әйтә, берсе булайрак дип әйтә. Безнең дә менә безнең революция ясадылар.
Бәттә хәзер күп әйбер онытылды, бабалардан килгән күп әйберләр онытылды. Бер илеше без бер авылда булайрак укырга ди, икенчесе әйтә булайрак иттереп күмергә ди, өченчесе әйтә булайрак иттереп ди. Менә анда инде сез ачулансагыз да, ачуланмасагыз да дини фәннәр дип әйтәбез, ләкин ул менә безнең күзлектән караганда, физика, математика, төгәл фәннәр күзлегеннән караганда, алай дип әйтергә авыррак, ләкин ул педагогика түгел инде. Педагогика түгел фән, дини фән ул безнең физика, математика, төгәл фәннәргә минем фикер ансы. Минем фикер ул якынрак тора. Менә фәнне шулай дип караганда, ул бу тема спорлы. Бу темага без никадәр кирәк, шуның кадәр сораулар бирергә мөмкин, гәпләшергә мөмкин, ничегрәк ул, ничек алай. Аны шуны әйтеп, менә бу фән темасы, математика, физика фәннәре дип, шушы темада туктап торырга кирәк. Чөнки вакыт безнең күп түгел. Беренче лекция булган шушы математика турында инде, нинди нәрсә ул математика, нәрсә белән шөгыльләнәләр, ничек эшлиләр, безнең Татарстанда ул ничек математик үскән, ничегрәк анда безнең кардәшләр ислам динендә торучы илләр, көньяктагылар ничек иттереп киткән, ничек иттереп Египетлар, эш сүз белән булса да, әз генә менә монда бер сызыкны сызып куеп, безнең менә бер сызыкны сызып куеп, менә монда булай иттереп, шунда әз генә инде сөйләшергә була. Менә монда 0 дисәк инде, менә без беренче, менә 2000нче ел була инде, 1000 еллыклар. Килешегенергә тотынсак, -1, -2, 1000 ел инде бу. Бу 1000нче ел, бу инде 2000нче ел. Менә без менә монда утырабыз инде, менә хәзер менә бу тирәдә утырып торабыз 2000нче ел. 2014нче ел дисәк, шушы мондарак инде күрсәтеп бетереп булмый бит. Менә ничек иттереп хәзерге вакытта математика нишләп ята? Без инде математиклар җыелгач, химияга, физика, мин үзем өчен физик түгел, физика, математика дип атыйлар безне. Чөнки физикада математика кулланыргач, физика белән математиканы аерырга ярамый дип. Аны бик дөрес кабул иткәннәр, анысы безнең фикер инде. Физикадан аерырга ярамый, чөнки математиканы булай да фән түгел дип әйтүчеләр бар. Фән түгел, чөнки естественный фән түгел дип, естественный науки дигәне бар. Анда кертмиләр аны. Математиканы, естественный науканы, физиканы саныйлар, естественный химияны саныйлар. Математика ничектер безне кирәк кебек инде. Кирәк бит, җир казысаң, кая казысаң да кирәк кирәк. Математика тегендә дә кулланыла, монда да кулланыла. Шуңа күрә аны бер ниндидер бер естественный наука дип әйтергә булмый дип, аның ише типтагы ниләр спорларда бара. Сораулар булса, мин әйттем, ахырдан ул темага сөйләшербез. Математика, нишләп ятабыз соң без хәзерге үзебезнең ноктадан башласак, моннан башларга кирәк инде аны. Эш сүз әйтермен инде. Монда ничегрәк булган кыска гына әйтеп китергә булыр математика турында. Бик кызык бит ул. Математиканы, тарихны әзрәк кенә математиканы, тарихның үзен бик кызык фән. Тарихны үзенә көч җитми карарга. Математика күзлегеннән чыгып караганда, математика шунда җири. Кайда көчле дәүләт? Аксиома кебек. Әгәр история, тарихны ачып карасак, математика фәнен карасак, кайда көчле ил, көчле biz әйтәбез инде, көчле илләр, көчле дәүләтләр, шунда математика. Әйтик, әгәр моннан чигенә башласак, СССРны безнекен алыйк, СССРны алыйк. Советский Союз дип алсак, иң көчле безнең өлкәдә, физика, математика өлкәсендә күп өлкәле, күп юнәлешләрендә, бөтенесендә түгел, физика һәм математиканың күп юнәлеше бар аның. Һәрберсе без интегральный уровень, дифференциальный уровень, мат физика, китә, логика, алгебра, анда нәрсә генә юк. Нинди генә өлкәләр юк. Күп өлкәләрендә СССР дигән безнең дәүләт беренче урынга чыкты. Һәм физикада да шулай, бөтенесендә түгел, әйтик, ядерная физика, башка төрле өлкәләрендә беренче урынга алып чыктылар. Чөнки СССР көчле дәүләт. Көчле дәүләтләрнең генә хәленнән килә үзенең институтлар тотырга, университетлар, академия науклар тотып торырга хәленнән килә. Хәленнән килгәч үстерәләр. Тарихта нәкъ шулай, хит монда чиген, хит монда төртеп күрсәт, хит менә бу тирәгә төрт. Һәр тарихта әз генә әйтеп үтербез. Кая гына төртсәң дә, кая көчле дәүләт, шунда математика. Шунда дом, алар атаган инде аны йорт, дом мудрецов дип атаганнар. Бөтен җирдә шулай. Дом мудрецов, көчле дәүләтләр, Чингисхан тегеләй булай җиргән дип әйткән ниләр бар. Берничек тә җирмәгән.
Дом мудрецовлар тұрғаннар, болғаннар, бітінісі болған. Әгер тарихта менен қарап барсақ, Шыңғисхан да бірісі де тимегеннер, жимірмегеннер алар. Чөнки Шыңғисхан билгелеме бойынша жимір алмаған. Аның өзінің қол астында Қытайның ең оқымышлы, ең ғалим кішісі болған, yazып барушысы, ақсақал. Мен аны китабын оқығаш, көз алдымда оны ишіктірдім. Бір ақсақалы нендей қарт кебек шундай ұзын шағына көз алдымда тұрайынды. Ол дәрісте шулай да болғандыр деп ойлаймын мен. Чөнки олар бүтін нендей де болса не келсе, бірәр фикір келсе, шул мудрецлар, шул ақыл иеләр белән сөйләшә торган булганнар инде. Дөрес эшләгәннәр. Хәзер шулай түгелме? Хәзер дә минемчә шулай эшлиләр күп кенә. Әгәр бик акыллы булып дәүләт эшлеклеләре үзләре фикер кабул итә башласалар, шушы галимнәргә таянмыйча, көттә тор инде бер килеп чыкканы. Бигрәк тә механикалар инде, математикалар безнең күбесенчә теоретик алга китәләр. Может быть 500 елга Назим Салиховичны алабыз инде монда утыргач, может аның 400 елдан соң кулланыладыр. Без аны әйтәбез кулланыла дип. Ләкин чынлап торганын кулланганын күреп булмый. Ньютон, Лейбниц дибез. Берсесе Ньютон инженер инде, механик, инглиз механика, Лейбниц инде немецнең философы, математик, астроном алар бөтенесе бергә инде ул заманда. Ньютон, Лейбниц теориясе дип заманында аларны нәкъ шулай теге Эйнштейнны кешегә санамаган кебек теория относительности бар бит инде Эйнштейнның. Аны кешегә санамаган кебек аларны да бит сразу гына итеп бетермәгәннәр. Лобачевскийны алыгыз еракта китмәскә кирәк. Үзебезнең Лобачевский Казан университетының ректоры, иң рекорд куйган, озак еллар ректор торган. Неевклидовая геометрия дип атала фәндә. Аны да бит инде санна бетермәгәннәр баштагы шәптә. Берсе дә сана бетермәгән. Ахырдан гына историклар казып чыгара, аның кебек шөгыльләнүчеләр күп булган. Венгерский математик Баляй дип атала. Ул да шөгыльләнгән, башкалар да. Менә ул безнең университетның инде фән өлкәсендә шул эшләгәч, үзенә күрә бер ни булып тора. Казан университеты дисәң, чит илләр беренче өлкәдән дә анда беркем дә түгел. Безнең Салахов та түгел, хәзерге ректор да түгел. Алар шул Лобачевскийны күз алдында тота инде. Фән өлкәсендә университетлар, һәрбер университетның үзенең статусы бар. Алар фән белән безнең Казан университеты менә без укып чыкканда безнең Бильсур Габдулхаев, безнең татар кешесе, доктор, профессор Назим Салихович белән безнең инде укытучы. Менә ул иртәрәк үлеп китте. Бүген туган көн икән, шунларга Назим Салихович белән сөйләштек тә, мин онытылып та киткән. Бүген туган көне, менә бүген 29 октябрь көнне туган, 36 елгы. Ул күпме генә кандидат наук безнең ишене ясап калдырмады, бер 30 дисәм, Назим Салихович алдашмыйм инде, 30 артык. Доктор науклар менә Назим Салиховичта бар, бер 5-6 доктор наук әзерләп карды, физика, математических наук. Үзе шулай, менә шулай ничектер исәнлекне санлап бетермәгән аркасында тиз генә менә шулай китеп барды фәннән. Менә шуның ише кешеләр генә ясап калдыра. Нәрсәгә әйтәбез? Наука дигән сүз бит ул научный школа дип атала. Научный школаны бер үзең генә наукада шөгыльләнсәң әйбәт, бернинди кеше юк. Ләкин наука булгач, наука дигәч, менә наука, без җыелышып берниндидер группа булырга тиеш. Бер өлкәдә шөгыльләнүче. Бөтенебез менә бер өлкәне алабыз, шул өлкәдә шөгыльләнәбез. Беребез чыгыш ясый, икенчебез чыгыш ясый. Теге группа хатаны электырып алалар. Великая теорема Ферманы исбат итәргә теләүчеләр күп булды. Санкт-Петербургка стажировкага баргач, мин шуларның берсе белән яшәдем. Еврей җегете. Кытырынып китте, исбат иттем дип алгебраический школада Санкт-Петербург университетында исбат итәргә. Кайтып төште, теге канаты сынган кыш кебек. Кайтып төште. Чөнки менә сөйлисең дә, менә бу төштә хата тапканнар. Убитый менә үлгән кеше кебек кайтып төште инде. Шул кадәр хыялланып җирде. Һәрбер кешенең үзен исемен язып калдырасы килә бит инде. Великая теорема менә Ферманы шиштәсин. Аннан соң аны шиштеләр. Мин анда 89ларда җирдем. Аны шул 2000 ел җиткәнче 90 ничәнче елларда шишеп аттылар инде. Ныкта куйдылар аннарга. Фән менә шулай үзенең аның темалары бар, үзенең популяр темалары бар, бик популяр булмаган темалары бар. Популяр темалар дип без инде кулланыла торган, с приложением кулланып барасың аны.
Фәнне гел кулланырга гына димәгән. Фәнне кулланырга гына. Менә мин Ньютон белән Лейбництан да Бачевскийдан башлаган идем. Чигенә, әз генә чигендем. Аларның уйлап чыгарган фән интегральный дифференциальный исчисление дип атыйбыз инде русча, күп уйлап тормасын өчен. Интегральный дифференциальный исчислениесен рәхәтләнеп кенә кулланып, менә хәзерге замандагы техниканы яталар юк. Хәзергә кадәр әгәр белгән кеше булса, әйтеп карарга мөмкин. Яңа фән юк, алардан да уйлап чыгарган. Кемдер әйтә, кибернетика ди. Кибернетика компьютер бар бит ди. Кемдер әйтергә мөмкин, ләкин компьютер басып тора, менә монда да торып калган ишетми бугай ул. Кая яза? Тавышы килми дә. Компьютер дигән фән бит инде ул бит кеше бөтен модельләр, математический модель дип атыйбыз. Математический модельләр аркылы үткәргән формулаларны, әйберләрне численный алгоритмнар аркылы язган кеше акылы гына ул. Игра булса да, шахмат уйнаса да, нәрсә булса да, анда кешенең математик фикерләү утыра. Математик нигезе бар аның. Безгә укыганда 8 шахматны куерга, шахмат тактасы бар, 8 ферзьне куерга программа биргәннәр. Мин 3 тапкыр яза алмадым да, өченчесендә Агашев миңа зачет куеп җибәрде. Назим Салиховчлар язды бугай анда үзләренекен программаны. Менә шахмат уйный дип карап торабыз, ә миңа 8 ферзьне куерга кирәк. Булмый да, и всё. Куеп язып булмый да, битте китте. Хәзер не только этих 8 ферзьне куялар. Хәзер бөтенебезне бергә бер компьютер, бер кичкенә компьютер җиңә дә сала. Компьютер дигән фән юк, анда математика, анда инженерный физикадан, ниләрдән, химикларда бар, анда өлеше бар, бөтенесенең бар үзенең өлеше. Ләкин төп өлеш ул утын белән бер. Программистлар булмаса, математика булмаса, математический логика, математический алгоритмнар, математический модели дигән әйбер булмаса, шу утын басып тора, компьютер басып тора, бер нәрсәсе юк. Хәзерге без укыганда гына менә 75-80 дә укыдык, безгә бик авыр программалар язырга. Без ассемблер, PL, Pascal шундый телләрне өйрәттеләр, программалар яздык. Ниттек, анда интерфейс дигән әйбер юк иде ул заманда. Бик авыр иде безгә. Хаталар табырга программаны язасың, бәреп кайтаралар, программа язасың, бәреп кайтаралар. Хәзерге вакытта компьютер кеше белән сөйләшә. Уже программистлар шул дәрәҗәгә китереп җиткергәннәр, 80 яшьлек бабайларны да өйрәтәләр. Менә безнең шулай кички курслар бар, пединститутта, компьютерлар буенча, чит телләр буенча, башка әйберләр буенча шундый курслар үткәрә безнең институт. Менә шулар олылар җыела, әбиләр, бабайлар рәхәтләнеп өйрәнәләр, өйрәнергә киләләр. Иң күбе, иң беренче урында шушы компьютер курслары тора. Иң күбе. Чөнки ул акча түләп эшләнми ул, акча түләп түгел. Хәзер кытыла алмыйбыз директор әйтә. Кытылып булмый ди. Аптыраталар ди, звонит итеп, шалтыраталар да. Качан була, әйдәгез инде. Теге бит бер-ике кеше килә дә реклама ясый. Сез әйтәсез, анда әйтәсез, мин менә программада малайга язымда җибәрәм интернет белән тегеләй дә болай. Язып килә, менә шулай гына әйттерәм дә, тегеннән генә карыйм да алам интернеттан. Эше бетте. Сезне тыңлап торучы әйтә, кая өйрәндең, кая, тегендә монда өйрәндем. Миндә бар инде, менә шуңа күрә цепная реакция дип әйтеп китә, кызык булып китә. Менә ул аны фән дип әйтеп булмый инде. Ул үзенә күрә анда фән бар программа, ләкин математика тегәл утыранда. Бер дә бит ике төрле җавап бирми компьютер. Бер программа язган икән, ничек язган шулай җавап бирә. Әгәр программаны программист үзгәртсә, башка төрле җавап бирә. Программисттан тора. Математик программистлар безнең Илдар Суфиянович бар, Мәскәүгә китте. Ул чит илләрдә күп җирде. Ул әйтә торган иде, чит илләрдә иң көчле, иң кирәкле, иң югары түләнә торган специалистлар булып математиклар тора ди. Программист дигән сүзне дә кыстырмыйдыр бугай, уймы, Назим Салихович. Программист дигән сүзне дә кыстырмый, математиклар ди. Чөнки математиканы белдеңме, программист булырга була. Менә без 78нче елда безне мехматта тотып бүлделәр. Biz Nazim Salihовчлар белән, башкалар белән нидә мехматта ута, механико-математический факультет тутырып калдык инде. Күбесе ВМК кибернетиканы ачтылар. Бераз генә кибернетикага эләкмәдек дигән фикердә булды. Үзеңчә инде, ләкин кибернетиклар аннары сораштыргач, 1-2 ел аларга безнең кебек дипломны биргәннәр. Хәтта кибернетиканы 78дә безне ачтылар, группаларның исемнәрен үзгәрттеләр. Менә шундый университет турында әйтсәк инде, безнең университет бит инде Казан университеты Россия, Европа тегеннән килә бит инде фен.
Мындан фән берничеккә килә алмый бу яктан. Ләкин көнчыгыштан инде. Көнчыгыштан бик килә алмый дип әйтергә ярамый, чөнки безнең анда көнчыгышка Кытай да керә. Көнчыгыш, көньяк көнчыгышта безнең Индия утырып тора. Аларны берничеккә менә моннан төшереп калдырып булмый инде. Казан университеты тегеннән безгә әгәр теге яктан көнбатыштан санасак безгә таба иң беренче ниләрнең берсе инде менә 1804 елда инде ачылып китә. Аны 200 еллык үтте. 200 еллыгы бик зурлап үткәрделәр. Университетны төзеделәр. Нәрсәгә әйтәм, чөнки нинди генә фәнне әйтсәгез дә Казан университетында юк дип әйтеп булмый. Бар инде ул теге бик нечкә өлкәләре. Бу бит математика менә булай тотына бүленергә хәлең җитми башлый. Научный школалар юк. Научный школа юк. Менә безнең менә бу шәһәрдә научный школа Назим Салиховичның бар. Раббасы менә монда утыра. Аның чөнки защищаться иткән, аның кул астында защищать иткән безнең студентлар, Казан студентлары утырып тора. Алар үзе доктор, кандидаты бар, но школасы бар. Математический школа дип атыйбыз. Менә шундый школалар хәзерге замандагысы 1804-тә башлаган, 200 ел артык кына үткән. Хәзер Казан университетында менә мин ул төгәллек түгел инде, юк фән юк дип әйтәм. Юк фән юк дип әйтәм, ул аңлатмый инде ниндидер өлкәләр. Күп өлкәләрне контрольдә тоталар. Күп өлкәләрне конкуренция бара. Школа монда да бар. Школа Одессада да бар, школа Киевта да бар, Эстониядә да, Тарту университетында да бар. Школалар, шуның өчен научный школа дигәннәр бар. Алар берсе язуы була, икенчесе электр була, икенчесе язуы була, теге әле чит илләре бар. Математикада, физикада, Россиядә гына нәрсәдер язып, бер кашанда бернинди фәнни эшләдем дип әйтеп булмый. Әгәр дә чит илдә инглиз, француз, Кытай хәзер кишле, Кытай математикларының кысылмаган урыны юк. Кытай математика уйлап чыгарып, менә монда чыгып сөйләп әйтте икән, теореманы исбат итеп язып чыкты икән, бетте. Бер нәрсәдә эшли алмыйсың. Бер нәрсәдә. Заманында безнең Мәскәүдә Михлинга 2 немец килеп төште, Пресс-Дорф Зильберман. Заманында Михлин исән чагында инде килеп төштеләр дә сингулярный уравнение системалар буенча шартлаттырып, менә бу кирпич кадәр китап яздылар да китеп бардылар. Бетте. Шуннан соң, әгәр шушы немецларны X-ен узып китмәсәң, бер кашанда, берничеккә кандидат физика, математических наук дигән әйберне алып куя алмыйсың. Историкларга җиңелрәк. Ринал Исмагилович ачуланмасын, тел белгечләренә җиңелрәк, чөнки аларның конкуренция әз. Монда җир шары белән конкурировать итәргә кирәк. Физика, төгәл фәннәрдә, физика, математикада. Инде үзебезнең тел буенча бит инде француз белән спорлашып булмый. Руслар белән була, руслар арасында бар, башкалар арасында бар. Аларга әзрәк җиңелрәк, ләкин конкуренция ул теге бөтенләй җиңел дигән сүз түгел. Конкуренция барыбер бар. Но теге бөтен чит илләр белән түгел. Шуңа күрә төгәл фәннәргә авыррак инде. Төгәл фәннәргә конкуренцияны алып барырга кирәк. Школаны төзедең икән, шушы өлкәдә кемдер чыгарып уйлады икән, француз Назим Салихович әйтмешли. Әйтмәсә берәр сүз үзенең неен язмаса, отзыв дип әйтәбез инде, шуны язмаса, берничеккә алар да доктор фәннәрен ала. Андый случайлар булды, мисал китергәч, фән турында булгач, менә Казахстан безнеке түгел бит инде хәзер. Назим Салихович аларга менә отзыв яза. Тискәрне язса булмый инде. Казахта утыра, безнең ил түгел, тискәрне язса бетәсең. Инде теге нирәк язса, совет кары инде менә ученыйлар җыела да, биргәме бу Шакиров каме басып тора, кандидатны бирмәскәме ди инде. Менә уйлап тора да, һәрберсе нарсын шорсиң аргыта инде, фәндә шулай. Безнең фәндә менә алабыйларда бар, шуңа күрә тыңлап торасыз да, хәзер миңа тотасыз да, шар һәрберегездә шар. Берсе ак, берсе кара. Ыргытасың, 3-тән 4-тен җыеп ала алмасаң, беттең, бирмиләр. Шундай илкә. Ник каршы чыгучылар жарый математик нидән чыгып караганда инде каршы математикада да каршы кешеләр булырга мөмкин. Чөнки әле руслар әйтмешли, человеческий фактор дигән әйбер бар. Ошамый да бетте китте инде. Кайчандыр спорлашкан була тота да карашарнырга та инде. Андыйлар була. Ул теге, әгәр мин монда безнең туфта русча әйткәндә сөйли башласам, математиклар бит инде күреп тора, физиклар. Туфта сөйли башлыйсың, күрә дә, теге андыйларга кирип китсәк, Казан университетында без исән булганда, без укыганда,
Үзебез күргән ниләрне сөйләсәм бөтенләй чыгып кителә. Андый төгәл фәннәрдә менә шундый әйберләр бар инде. Менә монысы Казан университеты. Казан университеты турында хәтта айлар буе сөйләп бетә алмыйсың. Әллә ничә китап бар алар турында язган. Аларның һәрберсенең ректоры үзе бер 2-3 сәгатьлек һәрбер ректорын алсаң анда безнең сагыш иншалла бер 40-ка якынмы? 40-ка якын булган инде ректорларның рәсемнәре тора инде анда Казанга баргачтан. Аларның һәрберсе турында сөйли башласаң, һәрберсе турында сөйләсәң аларга үзенә күрә 2-шәр лекция. Менә фән турында шушы. Тарихы кызык инде аның фәннең. Ничек соң ул? Кайчаннан? Минем бер тагын ничә минут бар? Бер 10 минут бардыр әле, 15 минут, әйме? Менә бу моны ясап куйгач нәрсәләр булса монда әйтергә кирәк инде. Бер шундый Андрей Николаевич Колмогоров дигән бик көчле математик бар инде ул. Где-то 70-нче елларда без укып бетергәч үлеп китте инде ул. Шунда 80-гә якын айгандамы Колмогоров. Менә ул бик көчле математик. Үзе история математик белән дә шөгыльләнгән. Балалар белән дә олимпиадалар белән шөгыльләнмәгән өлкәсе юк инде. Менә шундый кешеләр була бит ул. Үзе академик. Менә күбесе инде эпоха математиканы караганда аның эпохасы белән эпоха дип атый инде. Эпоха математикада 1-2 эшкә бүлә инде ул аны. Илләр кешеләр хөкүмәт шунда үскән математика. Берсе зарождение дип атала инде. Зарождение математика. Теге перевод ясап буталып ятмасын өчен русча әйтәм инде тиз генә. Эпоха зарождения математики. Зарождение дип куям да. Зарождение математики. Кашан барлыкка килгәнсең инде? Кашан беренче кеше барлыкка килгән, шуннан барлана инде. Анда инде биологияны алып карасак, примат дип атаганнар. Приматлардан янәсе инде янәсе приматлардан Африкада беренче кеше 50 миллион ел элек. 50 минус беле миллион мең генә түгел. Булган барлыкка килгән. Менә монда китеп булмый инде аны. Монда китеп булмый. Монда эш бит инде 3000 бу. Минус 2000 дигән инде безнең гасырга кадәр до нашей эры русча 2000 до нашей эры нашей эры инде, до нашей инде. Менә монда барлыкка килгән әдәм балалары башта математика турында инде сүздә юк. Кайчан математика тотына кызыксындыра инде безне. Кайчан математика? Математика Кытайлар әйттек бит әле. Кытай математикасы да бар, Индиядә аларның минусы кая? Юк. Менә мондый бумага юк. Менә мондый кагазлар калмаган. Клинописный язулар, төрле ниләрдә язулары калмаган. Кытайларны артта дип үзләре санамый да Европа. Язмыйлар да. Ләкин аларның менә документальный әйбер калмаган, шундый язулар. Күп әйберне Кытайлар, Индиялар белгән, цивилизациялар кая барлыкка килгән. Менә мондарак килгәч әйтербез. Ничек иттереп барган? Аннарсын 20 мең ел үтә башлый, кешеләр әкрен генә бераз берләшә башлыйлар. Башта йөргәннәрдер инде, кем белә аны. Берләшә башлыйлар. Аннарсын инде берләшеп яши башлагач бронзовый век дип атыйлар. Бронзовый век әндәнең бер 10 мең ел элек уже 10 мең минус белән. Бронзовый век, аннарсын инде 6-дан алып чигенгәч эшкә кадәр 6-5-6-ны саныйлар. Аннар железный век дип инде, неолит, палеолит инде монда кирип китсәң, монда күп бит инде. Анда биологиядан сөйләп аларны вакыт та юк, сөйләп тә булмый дигәндәй. Теге специалист та түгел. Менә шушы, исеменнән үк күреп тора инде, бронзовый век, железный век, анда ул заманнарда кешеләр әкрен генә бронзаны куллана башлаганнар. Аннар металлга күчкәннәр. Әйтик инде металл инде нирәк, жүнрәк инде кыйбатлы түгел бронза кебек. Металл булган, ни булган, сәүдә булган, сәүдә җиргәннәр бит инде тегендә монда күчеп, менә бу параллельләр буенча бигрәк тә глобусны алсак, менә монда безнең субтропик безнең каян саналасың әле? 20 белән 40 белән 20 арасындамы, параллельләр арасындамы, менә монда 20 белән 40. Бөтен цивилизация шунда караганда инде. Глобуска карасаң, һәм тиз генә аларны монда нокталар куйгалап чыган шунда. Менә монда параллельны карасак, менә булай иттереп глобуста. Нинди цивилизациялар кая? Ничек әдәмнәр берләшә башлаган, обществолар барлыкка килгән, шулай җыелып ниткәннәр, сәүдә тотынган, бөтенесе булган инде. Күп әйбер сөйләргә була.
И кая барлыкка килгәнсең? Менә мин әйттем, субтропическая зона дип атара. Кеше әдәм өчен яшәргә иң җайлы урыннарның берсе инде. Без башлыйбыз инде аны Египеттан, менә монда башласак, менә монда килеп басасак, менә монда Египет дип куябыз. Египетне монда куярга ярамый, аскарак куярга кирәк. Менә монда. Нил елгасы бит инде. Нил елгасы буенда, кирәк инде анда бер сәгать сөйләргә була шул математика кирәк булган, Нил су баскан, җирләрне баскан, земледелие булган, аны яңадан нитергә кирәк булган границаларны, почмакларны үткәрергә, бүләргә, санарга, әйтик, ашлык булган, ашлыкларны сакларга кирәк булган, бүләргә, бүлеп бирергә, җылга җитәме, юкмы санарга кирәк булган бит инде үскән. Менә монда Египетне монда куярга кирәк безнең Египет. Монда инде Урта диңгезне алабыз, Урта диңгезнең теге ягына чыксак, моны ахырдан әйтергә кирәк инде ансынаның. Ахырдан әйтергә кирәк. Монда инде безнең монда булсысы була Афина теге Греция, Гр дип куярга кирәк. Греция менә монда. Афинага кадәр башка шәһәрләрдә булганында алдарак, Афинадан алдарак. Греция, греческий период, египетский период дип әйтәбез инде. Египет менә монда. Аннары менә монда бигрәк хәзерге Саудовский Арабия тирәсендә Тигр Ефрат менә булай иттереп чәй бит тегеннән истән Грузия якларыннан, эски яклардан, Турция якларыннан берсе Тигр, берсе Ефрат менә монда Багдад, хәзерге Багдад утыра. Безнең Багдадтан ерак түгел 100 километр юго-восточный Мәдинә дә шул тирәдә бит инде. Юк инде ул шәһәр. Багдадтан менә мондарак булырга тиеш. Минем буенча дөрес әйтмәсәм нитерсез. Менә мондарак. Менә шушы Багдад халифатлар булган бит инде, бик көчле булган заманында. Монда ничек булган? Андагы сугышларны карасак инде, алар арасындагы сугышларны сөйләргә ничек иттереп булган үзе бер 6-10 сәгать кирәк. Аны ничек иттереп кая дигән, кайсы беренче, башларга кирәк, мин әйттем инде, менә Египеттан, аннарсын Сахардан дидем. Аннарсын күчә Египеттан, теге шелковый путь дип атала инде, дөресен әйткәндә, чыннан да ни булган, алар арасында сәүдә дә булган, бөтенесе булган. Менә бу Багдад современный, шунда центр цивилизация әкрен генә күчә Тигр белән Ефрат елгасына. Аннарсын әкрен генә Индия менә монда былай иттереп океанга кирип тора. Индия менә монданың Ганг елгасы, менә монда Ганг елгасы бер ягына төшә, 2 елга. Монда бигрәк тә якын инде алар. Монда Багдад, мин караган картадан, Багдад белән Мәдинә шул бер елгада, берсендә, анда карта буенча карасаң, шул 2200 километрдан артыкта юк кебек. Кызык, саныбрак карарга кирәк инде. Менә центр цивилизация дип әйтсәк, Багдад, Египет, аны әйтәбез инде без. Төрлечә әйтергә була. Хәзерге Ирак инде, современный Ирак. Әлеге анда ничек кенә тамаган, анда әйттем бит, перслардан да, еврейлар, семитлар да басып алган заманда сугышлар кичле барган инде. 6000-нчы менә бу тирәләрдә, 600 менә -6 менә бу тирәләрдә. Анда менә мин карап торсам, озак иттереп сөйләсәм, анда күренеп тора еврейләрнең дә өлеше бик күп алга китүдә. Чөнки менә моны күтәрүдә. Алар бер ара персларны басып алалар и күтәрелеп китә анда. Алар басып алган заманда алга китә, ничектер менә карасаң тарихтан. Аннан соң инде менә монда әйттек, менә монда ел арасында тагын менә мондарак Пакистан утырып тора инде. Пакистан ядерный илләрнең берсе инде ул. Пакистан Индия белән гел сугышып яталар бит безнең. Менә ул кичле цивилизацияларның берсе 2 елга буенда. Аннан мондарак китсәк инде, менә мондарак китсәк, монда бетте нокта инде. Пекин, безнең Кытай, хәзерге Кытай Пекинне алсак, Пекин анда тоже 2 елга, кичле елгалар буенда барлыкка килгән цивилизациялар. Шулар әдәм балаларын җыйганнар, шәһәрләр ясаганнар. И шунда математикалар әкрен генә үзләренең алга киткән ниләрен кирәк булган бит тотып торырга, алга киткәннәргә, шуларга хәзерге замандагы кебек академия наук дип әйтик, дом мудрости ясаганнар. Менә шуннан әкрен генә математик үскән инде. Менә булардан соң инде менә монда безнең греклар инде точка куя. Чөнки ник анда ноктаны куябыз? Чөнки аларда уже тегеләрдән принципиально аерып тора торган математика. Монда математика күп. Грекларга кайры математика күп, ләкин математика
Нәрсені генә белмәгәннәр алар. Күбәйберне белгәннәр, вакланмаларны да белгәннәр, күләмнәрне дә саный белгәннәр, мәйданнарны да санаганнар, хаталылары да бар инде. Эш пишмак мәйданнарында санаганнар, менә монда 4 пишмакларны да теләсәң инде ABCD дип менә монда ABCD санаганнар, ләкин хата киткән. Формулалардан ничек иттергәннәр мәйданны тапканда. Эш пишмакның основание, нигезе биеклеккә атмактары формулалар бар, ләкин менә монда аларның хата киткән. Доказательный түгел, практик яктан. Математика Грецияга кадәр практик дип атыйбыз. Монда язып куябыз, кемнән икәне белмәй инде, анда безнең Фалес дигән шундый бер Фалес дигән греческий математик бар. Фалестан соң иң кичләрнең берсе инде имени дип сездә бөтенебез белә торган Пифагор дияргә уйлаганым, дөрес булмады. Пифагор группа по математика. Бик кызыклы ул Пифагорның үзе турында гына бер сөйләсәң 2-3 сәгать сөйләргә була. Пифагор кызык булган, Пифагор. Ишеккә кителә инде. Менә моны сөйләп бетермәйләр баштаннан соң бер-ике сүз әйтермен. Вакытта кирәк бит әле. Җаваплар булса, сүзләр булса да. Менә монда математика нәрсә белән аерыласың? Нинди менә бу? Бу итеп 5000 елларда, 5000 түгел инде, 500 мең түгел, 500 да язырга да була. Лет, 500 лет. 500 менә монда. И 400 шу шарада була. 500 минус 400 шу шарада. Менә шулар белән аерылып тора тегеләрдән нәрсәсе принципиаль рәвештә кеше белән аерылып тора шул. Алай түгел инде. Менә бу кешеләр, Фалеслар, Пифагорлар, менә мин әйткән теге башта ук сөйли башладым бит. Фундаментальны ясаганнар. Алар аксиоматик нигез салганнар, аксиома керткәннәр, исбат ителми торганнарны. Һәм шуларга таянып менә шуннан башланган, менә шуннан. Менә буларында яшәгән, булай инде әйтәләр аны минус 300 елларда чынлап торып дедуктивный математика. 300 минус 300ләрдә. Алар нигезне салып калдырганнар бик көчле итеп. Инде тарихта әйтәләр, минус 300 ел безнең ерга кадәр 300 ел элек дедуктив математикага нигез салынды. Һәм ул грек математикасы башкалардан, менә Египеттан, Багдадтан, Индиядан, Китайдан аерылып тора үзенең исбатлау булуы белән. Исбат итәсең. Менә шуннан, шушы заманнан башлап хәзергә кадәр менә исбат иткән булып ятабыз инде. Шулар арасында менә мин әйтеп утырдым. Бездә Озанма безнең Шаллыда да, безнең Шаллы яшь шәһәр бик җыелып, менә шундый дом мудрости инде бу менә бер уйласаң. Дом мудростилар ясап теге математикадан. Безнең Назим Салих шәзрәгә оештыргалаган булды ул да, оештырып җибәреп булмый, аның өчен бик японча әйткәндә камикадзе булырга кирәк, семинарлар математикадан менә. Бик камикадзе булырга кирәк, семинарларга җыелып, менә шулай ниндидер китапларны аласың, бер монографияны безнең Габдулхаев шулай иттерәдер мәрхүм. Менә ала, менә сиңа 300 бит була инде. 100 биты, 50 биты, монда 50 биты, Ринал Исмагилович каннар, Илгизар менә шулай бирәсең дә бүлеп, әкрен генә атнадан атнага исбат итеп, менә шулай разбор полетов ясап ятасың инде. Менә үзеңнең өлкәдә генә теләсә кайсын түгел. Школа ниндидә заниматься итә. Менә шуның ише, шуңа күрә менә бу Фалесның, Пифагорның школалары, Пифагорийская школа дип сөйли башлаган, 1-2 минут кына бик тә бер чудак кеше була инде Пифагор. Аның менә аны математик дип атамыйлар, аны менә секта дип тә язалар ниләрдә, сектантлар кебек. Бөтен нәрсә җыелып, менә мозговой штурм ясый торган булалар. И шушыны үзеңне китеп түгел, бөтен әйбер Пифагор исеменнән бара. От имени Пифагора, бөтен нәрсә булса да бара. Шуңа күрә менә Пифагор анда бик кызыклы әйберләр күп инде. Алар турында әйттем бит. Менә шундый принципиальнәйләре бар аның, кызык урыннары. Менә шуннан башланып китә инде. Аннан соң нишлә Грециядән соң нишләгәнне аңлашыла инде. Монда минем бер төшеп кала. 10-9 гасырдан алып, 9дан алып 16га 16 дип язмый әле, 15 кенә дип торый. 9-дан менә монда инде алар. Менә монда инде балай. Безнең пророк Мөхәммәд ни дәмәле ул? 671 ме? 570. 571 име? 630 да үлә ул да. Менә шуннан примерно нитеп карасак,
Мухаммедтан соң бу безнең менә бу Мушул Мухаммед тирәсенә чүт кенә менә моннан алдарак менә монда 500 менә бу эпоха возрождений дип атый инде аны руслар, эпоха возрождений бар бит. Бик көчле математика, менә фәннәр алга китә. Аннан соң әз генә рус ниләрендә язалар инде эпоха возрождений вакытта бернинди религия тормозы булмый, тегенди тормоз булмый, шуңа күрә бик тә көчле үсеш була дип баралар. Аннары көчле үсешне әкренәя дип атыйлар. Әкренәя Европада шулай инде атый. Китапларда язалар инде аны история математик ничек язган, без шулай сөйлибез бит инде. Аны беркем күрмәгән барып. Әкрен генә, ну менә монда ни булса, менә монда 9, менә монда 15, менә монда инде тотып торганнар иң беренче урында, иң көчле безнең гарәп математиклары, гарәп. Ул гарәп көчләнеп китә. Күп кенә уланнар соң теге бөтен Македонскийның башка империяларның тегеләрне эллини дип атала инде ул государство. Аларны заран туздыралар, пророктан соң килә, бик көчләнеп китә, кире завоевать итеп алалар бөтен территорияларны. Күп мөселманнар кая гына керми башлый. Анда карасаң, Испанияга барып җитәләр бит инде алар. Алар теге Средиземный море өстеннән карасаң, Испания, Португалияга барып җитәләр, бөтен ниләр буенча. Бу яктан Средиземныйның бу ягына әйтсәң инде Египетне әйткәндә юк инде. Египет мөселман безнең шул заманнардагылар. Египеттан гына түгел, Африкага тегендә юкка да төшеп китәләр аска таба Африка буенча. Булайга инде әйткәндә юк, Туркменистан, Таджикистан, безнең хәзерге замандагы бөтен илләр Кытай тормозит итәләр. Пакистан бит терәлеп тора. Пакистан. Менә монда Пакистан бит терәлеп тора. Мөселман бит инде ул. Мөселманның да мөселманы, индиләре аларның Исламабад. Андан индиләре, иң усаллары. Анар менә монда бар. Ну аннары булайга таба Индиянең теге ягына чыгып киткәч, менә монда ниндидер государство бар кебек минем хәтердә. Чынлап, Бангладеш. Бангладеш. Ул бит мөселман инде безнең. Менә аннан таба тегендә юк инде. Аннары бу. Малайзия аста. Малайзия мондарак инде, островлар. Бар. Мин теге материкны карап әйттем. Аста бар, аста ниләрдә остров. Алар инде параллельдан чыга мондарак. 10-нчы, наверное. 10-нчы параллельда, 10-нчы аста. Ну, экваторга якынрак инде. Малайзияда менә никадәр безнең ислам, менә алар шушы җылларда бөтен Европа мәгибән китеп яза инде аны, ну бик мактарга тырышмыйлар. Алар заманында ачылган бөтен тригонометрия бу заманда керә бит инде, монда кермәгән аль-Харизмилар бар инде, Багдадилар, анда кемнәр генә юк, безнең теге Иран галимнәре, Пакистан галимнәре, менә бу язучылар аль-Харизмиларны әйтеп инде, тагын теге Таджикистанның ние, кем әле ул безнең шигырь персид теге виноны мактаучы, бәлү. Амар Хаямнар, алар бик көчле математик булганнар. Аларның өлкәләр, аларны разбор полетов ясасаң, нәрсә генә эшләмәгәннәр. Алар шул дәрәҗәдә эшләгәннәр, алар бу заманда ачканны Европа 17нче гасырда гына ача. Ну, дроп дигән, вакнама дигәнне алай, 3 бүленгән 5. Дроплар белән эшитүне хәзерге латка безнең Европа 1565 елларда Англия куллана башлый беренче итеп. Алар аны монда 14нче гасырда уже 14нчедә рәхәтләнеп башып тискәре саннар бит. Аларның тискәре саннарны керткәннәр, тискәре саннарны беренче алар керткән. Тискәре саннарны, аның кызык японнарда бер төрле атала булай. Бездә инде ул ну, үзенең терминологиясе бар. Һәрбер халык булардан алганнар, шулай итеп керткәннәр, тискәре саннар килеп кергән. Алар монда ачылган була. Европа 14-15тән алга китә ул. Анда Италиядә Коперниклар, ниләр килеп чыга, шундый галим белгечләр, фән белгечләре әкрен генә. Бөтенесе каян килә? Алар әкрен, ну, хөкүмәт әкрен генә әпәт һәрбер империяны әйтәләр бит, алар бик озак тотып торып булмый. Каян да булса артка чигенә башлый, теге конкурентлар җиңә башлый. Җиңеп алгач бөтен библиотеканы ниләрне өйрәнәләр, бөтен нәрсәне өйрәнә, бөтен мине, менә мин 130 серия, 140 сериялы теге мине Султан Сулейман турында караган идем. Ул мондарак инде Султан Сулейман 1560 тәүләве, 1560, 1490 ничәдәдер туа, шунда 140 серия, бөтенсен карап булмады инде. Ул нишле? Ул бит тоже дебер туздыра, менә бу бөтен мин әйткән Средиземный море, венгрларга һәр барып җитә,
булгалы бетерә тегендә эскә менә Европага, немецларга кадәр менә ул тегендә. Ниләрне әйткән дә юк инде анда. Ну, нәрсәне әйтергә телим, аны күрсәтәләр. Ул иң аның беренче басып алгач, беренче ул менә библиотекаларга нитә торган була. Библиотекада алганнарны калдырмый, конечно, үзенә алып кайта. Нинди ниләр бар, электре, кирәк бит инде алып кайтырга җиңгәч. Менә шул библиотекада китапларны, ниләрне үзенең бик библиотекасы зур була.